Хәерле көн, дуслар. Бүген без Айгөл Әхмәтгалиева белән аралашабыз һәм минем Айгөл апага берничә соравым бар. Айгөл апа, әсәр геройларын кайлардан табасыз? Үзегез язганнарны кире кайтып укырга яратасызмы? Назгүл менә минем кайсы гына әсәрне алып карама, андагы геройлар һәрберсе тормыштан алынган икән. Мин авылга кайткач чишмәгә бараммы, әллә безнең өйгә чәй эчәргә күрше апалары керәме, әллә мәктәпкә очрашуга баргачтын балалар белән сөйләшәме. Менә мин күргән, мин аралашкан кешеләр минем әсәрләремә киләләр дә керәләр. Ә язганнарымны кире кайтып укыйсыңмы дигән сорауга, бәлки ышанмассың, мин менә әсәрне китап итеп чыгарганчы 50-шәр тапкыр, 100-әр тапкыр укыйм. Хата калмаганмы, бер үк сүз ике тапкыр кабатланмаганмы, сызарга кирәк булган ямьсез күренешләр юкмы дип менә шушы кат-кат укый торган гадәтем бар. Китап уку ул күңел соравы буенча эшләнергә тиешме, әллә инде кирәк дигән сүз роль уйныймы? Бу сорауга һәркем төрлечә җавап бирер. Әйтик, мин менә мәктәп баласы булсам, иң беренче чиратта кирәк дип җавап кайтарыр идем, чөнки укытучы сорый, билге куя. Бүген инде олыгаеп килгәндә, бу менә китап олыгаеп килгәндә генә түгел, минем өчен ул гомумән гел һәр вакыт күңел таләбе булды. Мин бәләкәй чактан ук китап укырга яраттым. Мин гел әйтәм, чәй эчмичә торсам торам, ашамыйча торсам торам, әмма мин китап укымыйча тора алмыйм димен. Димәк, бу җан таләбе. Хатын-кыз язучылар популяррак диләр. Моның сәбәбе нинди икән? Бу сорауны миңа еш бирәләр. Мин шулай ук бер генә төсле җавап кайтарам. Иң беренче җавабым: ират ул акча эшли. Ират гаиләне туендырасы бар, балаларны үстерәсе бар. Әти кеше китап язып кына утырса, ул аның өчен ни кызганыч, менә тиешенчә хезмәт хакы ала алмый. Шул сәбәпледер дип уйлыйм мин. Иң беренче менә иратларга каләм тотып кына шөгыльләнергә кымылчау итеп төп сәбәп дип саныйм. Иртән торгач әйтә торган иң беренче сүзегез нинди? Мин һәрвакыт күземне ачып, идәнгә аяк басуга бисмиллаһир-рахманир-рахим димен. Шуның белән Аллаһ Тәгаләгә эндәшеп, көнемнең матур үтүен теләп, бөтен әти-әниемә, туганнарыма, балаларыма саулык теләп, матур көннәр теләп, менә шул сүз белән башлыйм. Аллаһ Тәгалә исеме белән диеп. Сезнең өчен иң кадерле бүләк ул нәрсә? Иң кадерле бүләкме? Шулай ук менә бәләкәй чагым булса, мин әйтер идем курчак дип, әйме? Ни өчен дисең? Чөнки менә минем туган көнем җиткән саен, 11 классны бетереп чыкканчы, миңа әти һәрвакыт курчак бүләк итте. Без 3 кыз үстек, мин иң олысы идем. Менә иртән туган көнемдә уянып киткәндә, минем юрган астында һәрвакыт курчак була иде. Шуңа миңа үткәннәремнән иң кадерле, иң матур бүләк булып шул курчак истә калган булса, бүген инде мин менә шактый яшәгәннән соң иң кадерле бүләк җан тынычлыгы дип саныйм. Туганнарымның, әти-әниемнең, балаларымның, иремнең, сеңелләремнең һәр барчасының исән сау булуы һәм кайгысыз яшәп, имин яшәп, тыныч күңел белән яшәгәндә, менә тормышның Аллаһ Тәгаләнең иң олы бүләге шул. Көнегезне нәрсәдән башка күз алдына китерә алмыйсыз? Көнемне мин мөгаен кешеләрдән башка күз алдына китерә алмыймдыр. Миңа һәр вакыт эштә булсын, өйдә булсын, кунакка баргач, янәшәмдә рәхәтләнеп, шөкертәшеп сөйләшеп утыра торган кеше булуы кирәк. Шундый мөмкинлек бирелсә, тормышыгызда нәрсәне үзгәртер идегез? Үзгәртер идем дигәнгә, мин аны менә бик нык теләсәм, мөгаен идем дип кенә калмыйча үзгәрткән дә булыр идем. Беләсеңме, Назгөл, нишләр идем мин? Әгәр китаплар белән генә, әсәр язу белән генә шөгыльләнмәсәм, мин менә бөтен үләннәрне өйрәнеп, менә шуларның дәвалау үзлекләрен менә бөтен китаплардан өйрәнеп, шулар белән кешеләрне дәвалауда булышыр идем. Бу минем шундый менә омтылган, теләгән хыялым. Мин үләннәрне җыям, таныган хәтлесен. Балаларыма да бәләкәй чакта мин бер вакытта да дары эчермәдем, гел шул үләннәр белән генә дәвалый идем. Менә һаман үкенәм инде, ихтиман вакытымны күбрәк шуңа сарыф итеп, менә шул үләннәр темасына ныгытып бирелеп кирип китеп, язмышымны менә иртәрәк каядыр башка бер җиргә үзгәртеп бурып җибәрәсе калган дип ахылтап куйган чакларым бар. Ләкин әйткәнемчә, мин аны теләсәм, мөгаен бүген дә эшли алыр идем. Менә шул
ялкаулык чабудан тарта микән, вакыт җитмәү микән, күрәсең, әлегә сәгате сукмагандыр.